أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد قال الله تعالى في الكتاب الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إن خير الحديث كتاب الله وخير الحدي حدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور البدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار أما بعد Барча мәхлукатларны юктан бар итеп, нигъмәтләп вә тәрбияләп торган мәгъбуд бил хак булган Раббыбыз Аллага күңел түрләребездән чыккан хәмд сәнәләребез булса иде, рәхмәт йөзеннән җибәрелмеш ахыргы пигамбәребезгә Мухаммад Мостафа саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә салават шәрифләребез ирешеп торса иде, аның әһле бәйтенә, аның сәхабәләренә ридвануллаһи алейһим Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы булса иде һәм барча мөэмин мөселман кардәшләребезгә Аллаһ Тәгаләнең китабы артыннан Һәм пигамбәребез Мухаммад Мостафа саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең сөннәте артыннан ияргән мөэмин вә мөэминә кардәшләремә Аллаһ Тәгаләнең сәламнәре булса иде. Госелләнеп һәм тәһарәтләнеп, олуг булган җомга намазын фарызын үтим дип килгән кардәшләремә әссәламү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Дөреслектә, адәм баласы җәмгыятьтә яши. Адәм баласы җәмгыятьтә туа. Иң кимендә аның туганнан алып аның янында ике кеше, әни һәм әти. Бар әби-бабайлар, апалар, абыйлар һәм бала бераз гына йөри башлагач, берничә сүз, беренче сүзләр әйтә башлагач, аның янында туганнардан башка дуслар барлыкка килә. Хәтерләсәгез, бәләкәй чакта иң беренче, иң якын кешеләр ул дуслар. Һәм тормышны өйрәнәбез без дусларыбыз белән, һәм дусларыбыз белән ниндидер изге гамәлләр кылабыз, һәм кызганыч, дусларыбыз белән бергә начар гамәлләргә дә бергә өйрәнә башлыйбыз. Беренче мәктәп артына качып тәмәке тартып карау, Хәмер, ризыкны татып карау, ул шулай ук дуслар сәбәбе буенча. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Тәүбә сурасы сүрәсенең 19 нчы аятында болай дип әйтә. Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Я әйюһәлләзина аману иттакуллаһа ва куну маас садикин. И иман китерүчеләр, Аллаһыдан куркыгыз һәм тугры кешеләр белән бергә булыгыз дип әйтә. Аллаһ Тәгаләнең әмере. Адәм балалары, иман китергән кешеләр, үз янында тугры булган, иманлы булган кешеләрне җыерга тиеш. Нигә дип әйтсәгез, чөнки безгә җәмгыять тәэсир итә. Әгәр дә ки арабызда яхшы кешеләр бар икән, без яхшы кешеләр белән әңгәмәгә керәбез икән, яхшы кешеләр белән аралашабыз икән, без дә яхшырак булабыз. Әгәр дә ки яныбызда начар кешеләр җыелса, начар дусларыбыз булса, ул вакытта безгә менә бу начар дуслар начар тәэсирләрен итәләр. Пигамбәребез алейһи вәссәлам дусларны сайлаганда игътибар булу, булу, булыгыз дип әйткән. Кеше үз дустының динендә булыр. Шуңа да ул үзе кемнәр белән дус булганына игътибар итсен дип әйткән пигамбәребез. Кардәшләрең әдәпле булсалар, син дә, алардан үрнәк алып, аларның яхшы сыйфатларына үзеңдә булдырырга башлыйсың. Кардәшләрең тәкъвалы булса, син дә алар кебек тәкъваланырга тырышасың. Дусларың вакытында намаз укыса, намазның әһәмиятен аңласа, син дә үз вакытында намазны башкарырга тырышасың. Әгәр дә ки намазга синең кардәшләрең битарафлык күрсәтсәләр, бөтен намазларны бер вакытта җыеп укый башласалар, син дә аларга карап, намазларыңы җыеп укый башлыйсың. Пәйгамбәребезнең сүзе дус, дусның көзгесе. Һәм инде шулай ук Пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам башка хәдистә әйткән, кеше кемне сөйсә, шуның белән бергә булыр дип әйткән. Дусларны без сөябез, дусларны без бик якын итеп үзебезгә китерәбез, алар белән серләшәбез, гаилә белән булган, хатынларыбыз белән булган мәшәкатьләрне аларга әйтеп бирәбез. Һәм әгәр дә ки дустыбыз яхшы булса, ул яхшы киңәш бирә. Әгәр дә ки ул аның хесетле күңеле булса яки хесетле йөрәге булса, ул киресенчә ярдәм урыннан безгә яманлык һәм зарар китерә ала. Резеддин бин Фәхреддин, олуг булган татар галимебезнең сүзенә карасак, шулай ук аның китапларында да шундый яхшы киңәшләр таба алабыз. Дусларыгызны яхшы кешеләр арасыннан сайлагыз. Дине бөтен һәм акылы камил, фикере туры булган әдәпле кешеләрне табыгыз. Мондый кешеләр авыр вакытыгызда дава, сәламәт вакытыгызда зиннәт, мәшәкатьләрегездә таяныч, сәфәргә киткән вакытта догачыгыз булырлар. Әгәр шундый дусыгыз булса, аларга нык ябышыгыз. Дусларыгызны чын күңелдән сөегез, арагызны үлемнән башка нәрсә аермасын дип әйтә. Шулай ук бозык кешеләр белән аралашмагыз, алар юлына кермәгез, алар бозыклык кылу һәм кешеләрне һәлакәткә төшерү үзләренә ләззәт табалар. Адәм баласы ашап, эчмичә тора алмаган кебек, бозык кешеләр дә усаллык итмичә тора алмыйлар дип әйтә Резеддин Фәхреддин. Бик матур киңәшләр. Һәм инде моның турында Фуркан сүрәсенең 27 һәм 28 аятларында Аллаһ Тәгалә дә безгә әйтә. Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Я лайтани аттахазту ма расули сабила. Я вайлата лайтани лам аттахизу фуланан халила. Залим терсәкләрен тешләр һәм әйтер: ни булыр иде пәйгамбәргә ияреп хак юлда булсак. Бу залим Аллаһ Тәгаләнең хөкеменнән соң, Аллаһ Тәгаләнең кыямәтеннән соң үзенең хәсрәттә булуын күргәч, менә бу сүзләрне әйтә. Нишләп соң мин бу дөньяда Пәйгамбәребез алейхиссалату вассаламның юлы белән бармадым? Нишләп соң мин Пәйгамбәребез алейхиссалату вассаламның динен үземә туры юл итеп сайламадым? Һәм дәвамда икенче аятта Аллаһ Тәгалә әйтә: "Һәлакәткә ирештем. Ни булыр иде фәлән кәфирне дус итеп тотмаган булсам" дип әйтә. Ни сәбәптән бу шундый хәсрәткә ия булган? Ни сәбәптән бу җәһәннәмгә кеше лаек булган? Чөнки Пәйгамбәребез алейхиссалату вассаламның юлы белән бармаган һәм үзенә кәфирләрне, ягъни инде диндән ерак булган кешеләрне, динсез булган кешеләрне дус итеп сайлагандар. Пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам янында ул пәйгамбәрлек булгач, фақат яхшы кешеләр генә иде. Уйлап карыйк әле, нинди сәхабәләр: Абу Бакр радиаллаһу анһу, Умар, Усман, Али һәм башка сәхабәләр. Алар үзләренең малларын, алар үзләренең хәтта тормышларын, үзләренең гомерләрен дә жәлләмичә пәйгамбәребезгә бирә торган булганнар, сарыф итә торган булганнар. Һәм Аллаһ субханаһу ва тәгалә кайберсенә яшәгән вакытында ук җәннәтләрне вәгъдә иткән. Шуңа күрә, кардәшләребез, әгәр дә ки без бу җәмгыятьтә яшибез икән, безнең яныбызда һәм безнең балаларыбыз янында фақат яхшы, динебезгә якын һәм динебезгә яхшы карашлы гына кешеләрне үз яныбызда тотырга тырышырга тиешбез. Чөнки көннән бер көнне безгә инде шайтан шик тудыра. Нишләп синең дустың болай, ә син болай, дустың намаз укымый, син укыйсың һәм башка һәм башка, һәм кешеләрнең тәкъвалыклары менә бу начар дус сәбәбе буенча зәгыйфьләнә. Һәм инде барчабызга хәерле һәм әлхәмдүлилләһ инде дини дуслар Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Һәм инде шулай ук инде дусыбыз булган кешеләребезгә дә дәгъват кылып, аларга дин өйрәтеп, иншалла безгә инде бер бергәләшеп яшәргә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Баракаллаһу ли ва лана фил Куранил газим. ونفعنا بالآيات والذكر الحكيم. أستغفر الله لي ولكم ولسائر الجماعة المسلمين الحاضرين أجمعين، إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم السميع العليم.